Әби бабайларның сүзе, олылар үрнәге нәрсә икәнен без барыбыз да бик яхшы беләбез. Без үз гореф-гадәтләребездә хәтта совет заманында да шитләшмәдек, әмма бу бай мирасыбызны туплау, барлау нәкъ менә 90-нчы елларда ничектер теге зурдан кубып халык күңеленә сеңдерелде. Без янә үз бәйрәмнәребезне, җырларыбызны, көйләребезне, гореф-гадәтләребезне, халыкның фольклорын өйрәнә башладык һәм нәкъ менә бу эштә балалар бакчаларының роле бик зур әһәмияткә ия булды. Hatta tuzan tuzdыра, hatta мине уздыра. Нинди балалар бакчасын сайларга, иртәме, соңмы һәр бер гаиләдә туган бу сорауга Казанлылар Латфулиннарның җавабы баштан ук эш балалары бу дөньяга беренче аваз салуга ук билгеле булгандыр. Татар балалар бакчасы булу минем өчен бик принципиальный безнең гаилә өчен. Чөнки әти татар, әни татар, бала гаиләдә татарча сөйләшә. Шунлыктан балалар бакчасы татар булырга тиеш кебек иде безгә. Татар балалар бакчасын таптык, өйдән ерак түгел, эштән ерак түгел, бик җайлы урында. Тик менә шул көндәлек тормыш башлангачтан, көн сайын йөри башлагачтан мин аңладым. Татар балалар бакчасы исеме бары тик исемендә генә, җисеменә туры килми. Барлык чаралар үткәрелә иде 90% рус телендә. Барып утырасаң, бер татарча бала белән 200 бала сыйдырышлы татар садигында 194 бала йөри, шундан 194 арасында бер бала белә. Минем малай белә иде татар, чын татарча аңлап, сөйләшеп, чын татарча шигырь сөйләп, җыр җырлый иде бер ул. Мин мөгаен әни буларак моны горурланып әйтәм, тик патриот буларак татар теле өчен, татар милләте өчен җан атып йөрүче кеше буларак моны йылы-йылы әйтергә була бу хәлне, чөнки балалар татарча сөйләшә белми. Группада Әмир, Кәрим, Алсу, Айсылу, Таңсылу өчен менә кызлар чытырдатып русча сөйләшәләр. Татарча белмиләр. Исәнмесез, хушыгыздан кала, буткадан кала, рәхмәттән кала, татарча сүзләр белмиләр, ни кызганыч. 2 ай йөрде, ияләнде, адаптация үтте, русча белә башлады, кайтты мамочка ди. Самир миңа кайтты мамочка ди. Әтисе ишетеп алды да, кем соң ул мамочка ди. Бездә мамочка бар имәллә ди, моңа хәтле. 2 ай элек бездә мамочка юк, кем соң ул бездә ди. Яңа кешеме безнең, яңа семья члены. Әни дип әйтте, ничә мамочка соң ул ди. Без нишләптер үзебезнең Татар Республикасында татар булмаганнарга подстраиваемся. Алар безгә түгел, без аларга яраклашырга тырышабыз. Никтер. Шуның белән бетә безнең тел. Ата-аналар арасында да бу бит русча сөйләшә, ул бит татарча аңламый. Син баланы шуның өчен татарча өйрәтмисең инде, получается. Шулай бит, шулай булып чыга. Гомернең узулары диген. Без картаймы, кем картайсын? Бала бакчага киткәч, туган теленнән читләшә башлый дигән инде бер гыйбарә булып халык күңеленә салынган бу фикерне ата-аналардан еш кына ишетергә туры килә шул. Һәм бу күренешнең сәбәпләре ярылып ята. Электрон чират аша татар дип аталган төркемнәргә тирә-юньдә яшәгән төрле милләт балалары туплана. Биредә балаларның телне белү дәрәҗәсе дә, ата-аналарның бу телгә булган мөнәсәбәте дә төрлечә булырга мөмкин икәнен фаразлап торасы да юк. Бу мәсьәләдә дилбегәне үз вакытында кулыңа алмасаң, халкыбызны милли мәгарифкә алып баручы юлдан җәһәт кенә төшеп тә калуың ихтимал. Менә гомумән 300 кеше дидек сезнең монда, 300 бала. Менә бу балалар арасында ничәсе татарча яхшы белә, менә бу балалар кебек яхшы сөйләшә, аралаша ала. Алар инде бик күп түгел. Бер 20-25 бала менә саф татарча, өйдә дәген саф татарча сөйләшәләр. Монда килгәч дәген саф татарча сөйләшеп, рәхәтләнеп җөмләләрен төзеп, үз фикерләрен әйтә белә торган балалар, алар шул 20-25 дә инде бала. Районда безнең татар бакчасы бар. Татар телендә белем бирүче мәктәп юк. Тагын бер проблема. Алар менә татар бакчасын тәмамлыйлар. Димәк, чыгарылыш. Бер никадәр укыйлар инде алар монда, татарча белеп чыгалар. Күпме генә тырышсагыз да, моның дәвамчылыгын дәвам итәргә мәктәп кирәк. Әгәр дә шулай булса, һәм әгәр дә шулай булса, ул вакытта ата-аналар да моны таләп итәр иде, әйме? Минем балам менә татар бакчасында йөрсен, менә мин аны татар мәктәбенә бирәм. Монда проблема булмас иде. Димәк, аларга русча яхшырак белсәләр, аларга уңайлырак, чөнки ул бит рус мәктәбенә бара.
Бала телгә кайда өйрәнергә тиеш дигәндә менә шулай, беребез эткә, беребез койрыкка сылтый. Гаилә, балалар бакчасы, мәктәп, дәүләт. Кем бу эштә җаваплы? Барыбыз да икәненә төшенергә дә ашыкмыйбыз. Бу мәсьәләдә һәрберебезнең үз мөһим өлеше, үз вазифасы бар. Әмма ни дисәң дә, телле, милли буынны тәрбияләүдә телле, милли җанлы остазларның, укытучыларның роле бәхәссез. Бүгенге көндә халыкның бар өметләре Тукайлы, Сәйдәшле, Мөхәммәд Мәхдиевле, Гомәр Бәшировлы, Гариф Ахуновлы арчага төбәлгән. Узган гасырның 30-нчы елларында ук үз эшен очлап җибәргән, бер гасыр дәврендә танылган шәхесләр тәрбияләп чыгаруы белән дан тоткан, татар милли мәгарифен үстерүдә үз тарихи буразнасын салып барган Арча педагогика көллиятенә тагын бер зур бурыч йөкләнә. Казан арты милли кадрлар әзерләүче ресурс үзәге дигән мәртәбәле исем бирелә. Көллият милли балалар бакчаларында, татар мәктәпләрендә эшли алырлык белгечләр хәзерләп, милләт өчен үстереп чыгарырга тиеш. Бүген биредә мәктәпкәчә белем бирү юнәлешендә 239 бала укый. Шуларның яртысы татар төркемнәрендә. Барлык укучыларыбыз да безнең шушы милли мөхиткә эләгеп, киләчәктә менә шушы миллилекне дәвам итүче укытучылар, специалистлар, белгечләр дип әйтәсем килә. Һәм инде бүгенге көндә шушы сан арасында безнең 15 Татарстан Республикасының 15 районнан һәм шәһәреннән килүче балалар һәм 12 Россия Федерациясының регионнан килгән балалар. Бу инде Киров өлкәсе, Мари иле, Саратов, Самара, Ямало-Ненецкий округтан да килүче бар, Кырым өлкәсеннән дә килүче бездә белем алучы балалар бар. Рольләргә бүленеп уйнасак, бу инде балаларда гына түгел, әтиәниләрдә дә телгә карата ихтыяҗ, тел белән кызыксыну уятачак. Уку-укыту эшчәнлегенә килгәндә көллиятның шактый зур тәҗрибәсе бар. Беренчедән биредә укыган һәрбер бала татар телен өйрәнә. Икенчедән, махсус милли төркемнәрдә укучы студентлар туган телен һәм әдәбиятны тирәнтен өйрәнү белән беррәттән балаларга телне өйрәтү шөгылен, ягъни татар теленең методикасында үзләштерәләр. Башта теория дәресләре бара, теориясын өйрәнәбез. Аннан соң инде практик дәресләр. Практик дәресләрдә студентлар үзләре нинди дә булса бер тема алып, аңа махсус әзерләнеп, минем җитәкчелектә шуны башта бер-берсенә биреп карыйлар. Аннан соң балалар бакчаларында бирә. Бу дәреслекләр ярдәмендә тәрбияче ул мөхит тудырырга тиешме? Әллә татар теле дәресләрен алып барырга тиешме? Беренче чиратта балалар татар теленә өйрәнсен өчен ихтыяҗ булырга тиеш. Мин шуннан башлыйм методика дәресләрендә, мәсәлән, ул балалар бакчасында без шөгыльләр бирәбез студентлар белән. Әгәр дә балага кызык түгел икән, аның сөйләшү ихтыяҗы тумый икән, ул сөйләшмәячәк. Шуңа күрә менә бу дәреслекләр дә безгә теге белем бирү ягыннан гына түгел, мөхит тудыру, ихтыяҗ тудыру ягыннан да әһәмиятле. Әмма балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләр, алар бит тел галимнәре генә түгел. Алар иң беренче чиратта балаларны көн озын төрле шөгыльләргә өйрәтергә тиешләр. Уйнарга, укырга, санарга, уйларга, язарга, рәсем ясарга, әвәләргә, җырларга, биергә һәм башкалар. Тәрбияче көн дәвамында 40-ка төрләнә. Әмма башта син үзең бу белемнәргә өйрәтергә 4 ел өйрәнергә тиешсең. Арчада укыган булачак тәрбиячеләр, бүгенге студентлар барысы да түгел, әлбәттә, иң мөһиме безне кызыксындырган, бездә өмет чаткысын пыскытып торган милли кадрлар үзләре бу шөгыльләрне нинди телдә өйрәнә соң. Тәрбиячеләрнең иң төп эшенә педагогика һәм психологиягә караган бу белем юнәлешләрендә туган телебез чагыла микән? Кичкенәдән күбрәк татар теле белән сөйләшкәчтен, үзебезнең туган телне сөйләшкәчтен, мин татар теленә керергә булдым. Татар телендә бүген сезнең нинди фәннәр укытыла? Татарча. Татар телендә безнең аның методикасы бара. Башка фәннәрдә дә без кайракта татарча сөйләшеп аңлашылып алабыз. Аңлашып аласың дәйме? Күбесенчә инде русчарак. Чөнки татар телендә методика сүзләре авырак булалар. Шуңа күрә шул русчаракка сезгә үзегезгә дә шулай аңларга җайлыракмы? Русча әзрәк аңларга җайлырак. Сез кайдан әле? Этнәдән. Этнәдән. Ну сезгә психологиялар кирде бит инде, әйме? Психологиялар, педагогикалар кирде. Алар рус телендә барды инде. Алар рус телендә барды.
Сез кем булырга җыенасыз киләчәктә? Алла берсе тәрбияче. Тәрбияче. Телдә инде эшегезне алып барачаксыз. Белмим, ничек килеп чыгар. Эш урыны кайда була инде? Эш урыны кайда була? Ләкин үзегезгә кайда эшлисегез килә үзегезнең? Татар садиклары булса бетрәк булыр иде белдем инде. Зилфия, бу бит инде татар төркеме. Әйе, татар төркеме, Татар төркемендә димәк хәзер математика дәресе бара. Әйе. Мин карыйм, менә балалар монда кызлар алар кайдан килгән? Күбесе шәһәр кызларымы, авыл кызларымы? Авыл кызлары күбрәк, районнан, авылдан кызлар күбрәк. Шуңа күрә аларның татар мөхитендә үскәннәр, алар татарча аралашырга аларга җайлы. Алар инде русчасын да, татарчасын да беләләр. Бер телдән икенче телгә дә күчергә аларга уңайлы. Татар телен үстерү буенча да без аларны менә математика дәресләрендә дә, методика дәресләрендә дә алып барырга тырышабыз. Рус теле буенча безнең әлбәттә демо экзамен алар сдавать итәләр, русча сдавать итәләр, бирәләр. Но ләкин без инде татар телен үстерү буенча да чиктер эш алып барырга тырышабыз. Бу татар төркемнәре. Димәк, менә конспектларны карадым, язганда алар русча язалар, әйеме? Алар русча язалар. Нәрсә белән бәйле бу? Менә бу имтиханнар белән бәйле? Әйе, имтиханнар белән бәйле. Безнең инде демо экзаменнар вакытында алар рус телендә бирәләр, әйткәнемчә. Шуңа күрә алар русча язалар, ләкин кайбер вакытта инде без инде шундый яңалык кертеп алабыз. Без инде татар телендә бирәбез, татар телендә күрсәтәбез, татарча конспектларда язганнары бар. Һәр бер нәрсәнең үз хикмәте булган кебек, данлыклы Арча көллиятенең дә милли кадрларны татарча, русча, сезгә дә безгә дә дигәндәй әзерләүендә дә үз хикмәте бар икән. Татарстандагылар гына түгел, бөтен Россиянең уку йортлары 2015 елда WorldSkills хәрәкәтенә кушылганнан соң, аның таләпләренә туры китереп, студентларның белем дәрәҗәсен тикшерү стандартларын да үзгәртә башлый. Педагогик белем бирү көллиятләрендә демонстрация рәвешендә имтихан бирү, кыскача демо имтихан дигән сынау кертелә башлый. Ягъни, чыгарылыш имтиханнары алдыннан студентлар үз белемнәрен исбатлар өчен зур комиссия алдында өйрәнгән төрле шөгыльләрен күрсәтергә тиеш була. Элек мондый сынау ачык дәрес дип аталса, WorldSkills'ка ияреп, аны демо имтихан дип йөртә башлыйлар. Ачык дәрестән айырмалы буларак, демо имтихан вакытында студентлар үз дәресен заманча җиһазларда, интерактив такталарны, ноутбук компьютерларны файдаланып күрсәтергә тиеш икән. Һәм иң мөһиме, комиссия әгъзалары ул сине укыткан укытучылар гына түгел, ә сиңа киләчәктә эш тәкъдим итәрдәй кешеләр икән. Безгә дә җителде булса кирәк. 2017 елдан Арча педагогика көллияте дә үз теләге белән бу зур федераль проектка кушыла. Һәрбер студент шул исәптән татар төркемнәрендә укучы балалар да чыгарылыш алдыннан демо имтихан бирергә тиешләр. Чыннан да кулыңда форсат булганда, ике дә уйлап тормыйча сабантуй атыдай алга чабарга күнеккәнбез. Һәм бу эшкә җигелгәндә, аның күгендә сагайтучы, пошындыручы бер генә булып та, шик-шөбһә күләгәсе дә булмаган ахыры. Безнең ресурс үзәге булгач, шундый таләп булды һәм біз аны инде 2017 елдан 100% үтәп киләбез. Барлык укучыларыбыз да, безнең барлык педагог юнәлештә укый торган укучыларда безнең коммерческий программирование в компьютерных системах дигән белгечлек бар. Алар да барысы да шушы демо экзамен процедурасы аша үтәләр һәм шушы skills паспорт дигән документны алалар. Гомумән аны кушканнар инде әгәр дә синең яхшы эшкә урнашасың килә икән, инде синең аның җитәкче эшкә кабул иткәндә синнән дипломны сорый һәм шушы skills паспортны сорый. Анда аның баллары күрсәтелгән. Бу инде высшая квалификация һәм инде специалист международного стандарта дигән мәгънәдә. Бу алгарышка безне үтәрүче көчләргә ияргәндә, үз асылыбыз, үз телебез, үз йөзебез турында уйладык микән? Бу вакыйга һич көтелмәгән бер зур нәтиҗәләр китереп чыгарган. 2017 елдан Арча көллиятенә кертелгән демо имтиханнар милли төркемнәрдә алып барылган күп кенә фәннәрнең телен үзгәртергә мәҗбүр иткән. Кемнең шанасына утырсаң, шуның көен көйләрсең.
алар занятиянең бер өлешен үткәреп, эшчәнлекнең бер өлешен үткәреп күрсәтергә тиешләр. Мәсәлән, анда шул ук әвәләүдә булырга мөмкин, шул ук рәсем ясауда булырга мөмкин, шул ук сөйләм телен үстерү буенча да булырга мөмкин, төрле әңгәмәләр алып бару буенча да фрагментлар күрсәтәләр алар. Менә шушы вакытта инде безнең экспертлар, башка организациялардан килгән экспертлар аларны карап, шушы эшләренә бәя биреп утыралар. Әмма бу дем экзаменның төп шарты нинди телдә алып барылырга тиеш? Безнең барлык демонстрационный экзаменнарда алар рус телендә алып барыла, һәм аларның бу бит инде Россия Федерациясе күләмендәге әйбер, шуңа күрә анда барысы да рус телендә безнең. Димәк, менә бу мәсәлән рәсем дәресен күрсәтер өчен бала нинди телдә әзерләнергә тиеш? Рус телендә. Рус телендә. Димәк, ул рус телендәге дәресен күрсәтер өчен ул нинди телдә укырга тиеш? Рус телендә укырга тиеш була инде. Дөнья хикмәтләрен аңлау авыр шул. 7 ел алып барылган бу эшкә үткән-сүткәннәр игътибар итте микән? Яңгырдан кашып, карлы буранга эләкмәдекме? Біз аны дұрыс тутып кабул итәбез. Быел да Алла берсә, біз 100% чыгарылыш студентларны шушы процедура аша үткәрәбез. Һәм инде әйтеп китәчәк, экспертлар бу балаларны, бу студентларны укыткан укытучылар түгел, башка уку йортларыннан килгән, эш урыннарыннан килгән укытучылар һәм тәрбиячеләр, работодатели дип әйтәбез инде. Алар карыйлар, независимая оценка. Шуңа күрә мин аның уңай якларын бик күп күрәм. Хакимчилеге ягыннан менә аның татар телендә булмавы. Татар телендә кызганычка каршы ул юк, чөнки ул вакытта бит инде Ворскил хәрәкәте булгач, ул шушы рус халыкара. Мин аның үзенчә шулай ук бер кулаягын табам. Чөнки Без инде шулай, безнең балалар ике телдә дә яхшы сөйләм телен, аларның бик яхшы дәрәҗәдә булырга тиеш. Рус телләре дә бик яхшы булырга тиеш, татар телләре дә бик яхшы булырга тиеш. Ворскилска без бит инде 15нче елдан катнашып, бик күп уңышларыбыз бар. Шәһәрләрдә Казан, Чаллылар, анда бит сөйләм теле башкача, ә безнең авылдан килгән татар балалары акцент белән сөйләшәләр, шушы бәйгедә катнашалар. Алар конкурентка сәләтле, чөнки алар 1нче, 2нче, 3нче урыннарны алалар. Һәм инде аның тел өчен кичкенә генә әзрәк балалар хата белә язса, әзрәк хата белә сөйләшсә, андый моментлар бар. Шуңа күрә менә рус телендә бирү. Шулай ук менә аларның сөйләм телен, әзрәк грамотасын әзрәк арттыру өстендә менә ул миңа кулаягын бик табам мин. Халыкара дипломлы милли кадрлар күкрәк кирерлек сәбәп. Әмма махсус бурыч куелып, татар төркемнәрендә укыган, үз төп шөгылен туган булмаган телендә избатлаган бу кызлар, малайлар кайда эшләячәк? Кем бу белгечләрне сайлый, кем аларга эш урыннарын әзерләп тора? Бу сорауларны биргәндә, сайлаган юлыбызның дөрестлегенә шик-шөбһә төшерердәй, әллә инде күрләтә ялгыш юлдан киттекме соң дигән икеләнү, шикләнү корты да баш миен кыймылдатмый. Бу имтиханнарга барыбызны да үз вакытында үндәгән галим-галәмәләр дә аптырашка калды. Мы изучали запрос работодателя и запрос общества, какими компетенциями должен владеть будущий воспитатель, какого ждут воспитателя, какой воспитатель нужен нашим родителям, нашему обществу в условиях формирования гражданской позиции, патриотического воспитания. И поэтому вот это все вместе дало нам право как бы разработать новую схему, модель подготовки специалистов. Анфиса Григорьевна, вы затронули тему демо-экзамена, да? Да, демонстрационный экзамен. Вы тоже принимали участие, да? Во-первых, мы уже 7 лет сдаем демонстрационный экзамен. Здесь ведь надо подходить очень правильно к сдаче демонстрационного экзамена. Мы сдавали демонстрационный экзамен по той схеме, которую разработал WorldSkills. И у нас была своя платформа, своя модель, своя схема, куда уходили наши критериальные оценки, наши итоговые оценки и так далее. Да? И, между прочим, они там публиковались и переводились сразу на английский язык, если уж говорить правильно. Да? Сегодня нам никто, в принципе, не запрещает сдавать нам демонстрационный экзамен на родном языке, ставить оценки, эксперты и выводить их в базу, потому что, в принципе, это надо переводить и все надо делать совместно. Поэтому, вот, да, и еще, демонстрационный экзамен до сегодняшнего дня, до этого года мы сдавали как промежуточную аттестацию. Она проводилась в рамках педагогической практики, и поэтому никто не запрещал проводить
эти демонстрационные экзамены на татарском языке. Просто надо было перевести и все это делать, проблем нет. Ни ғажап, бу билгеле бер сәясәт тәэсирендә законнар тоткынлыгында туган хәлләр түгел икән. Татар телендә дә заманча җиһазлар алдында бөтерелеп, ачык дәрес биреп була. Без кемнән кимдә, кемнән хурсың. Дәм имтиханнарны күлиятләр әлегә үз теләкләре белән керткәннәр. 2023 елдан исә Россиядә барлык һөнәри белем бирү йортлары яңартылган федераль дәүләт стандартларына күчәчәк. Бу стандартларда демо имтиханнар чыгарылыш сынауларының мәҗбүри өлешенә кертеләчәк. Әмма бу очракта да күлиятләрнең эшен бер рәвешкә китергән бу документта имтиханнарның телен үзгәртергә мәҗбүр иткән бер таләп тә юк. В ВГОСах не написано, на каком языке ты сдаешь демонстрационный экзамен. Если у тебя группа с татарским языком обучения, или удмуртским языком обучения, или там, я не знаю, бурятским языком обучения, пожалуйста, сдавайте на бурятском языке. Ведь что такое демонстрационный экзамен? Это перечень конкурсных заданий, которые студент реализует в образовательной среде с ребенком дошкольного возраста. И если у него ребенок дошкольного возраста предполагается в языковой среде, он, естественно, реализует данное конкурсное задание на татарском языке. Почему он должен на русском языке? Там же даются только конкурсные задания. Например, в дидактической части, например, да, или по изобразительному искусству, или провести часть родительского собрания, или провести фрагмент, допустим, занятия по изобразительному искусству. Кто мешает проводить на татарском языке? Здесь вообще нет никаких. Там же единые критерии оценки, независимой оценки, понимаете? А уже какой язык выбирает студент, это его право. Тут вообще никаких вопросов я не вижу. Телгә карата мөнәсәбәтне нәрсә суыта? Туган телебезгә булган ышанычны нәрсә какшата? Кагаз законнармы, әллә кагаз вәгъдәләрме? Татар авылларыннан килгән балаларның нинди телдә белем алырга, нинди телдә имтиханнар бирергә, киләчәктә нинди телдә эшләргә теләгәнен сорыйсы иде. Минем үземнең укытучы, кичкенәдән мин ияләшкәнмен, ничек укытучы укыта икәнен, балалар белән уйнарга яратам. Кичкенәдән балалар дип җанып тордым, шуңа күрә укытучы булырга теләдем. Мин татар мәктәбен бетердем. Татар мәктәбен бетереп, авыр булмадымы менә бер телдән икенче телгә күчү? Юк, алай авыр булмады. Менә барыбер нинди мәктәптә киләчәктә укытырга телисең? Татар гимназиясендә укытырга хыялым. Ни өчен? Чөнки татар телен мин бик каты яратам. Шуңа күрә укучыларны татар теленә дә өйрәтәсем килә. Киләчәктә мин үземнең мәктәбемә кайтасым килә, чөнки үземнең туган якларымны бик сагынам, бик яратам. Сез үз балаларыгызга менә мәктәп балаларына ничектер менә бу татар телендә дә белемнәрне бирергә тырышачаксызмы? Алла бирсә, шул татар теле укытучысы булып барасым килә. Аларның тормышында ачык дәресләр әле күп булыр. Балалар бакчасында көндә имтихан, көндә ачык дәрес. Аны нинди телдә алып барырга икәнен бу милли мөхитне күз карасыдай сакларга теләүчеләргә аңлатып, күрсәтеп, исбатлап торасы юк. Яшьләргә уку кирәк. Бу аларның иң мөкаддәс, иң беренче вазифаларыдыр. Милли үзаң тәрбияләүнең төп шарты ул гаилә һәм милли мөхит. Милли мөхит тудыруда монда инде мәктәпнең һәм балалар бакчаларының роле бик зур. Чөнки нәкъ бына биредә милли горурлык, халыкның тарихы, мәдәният үрнәкләре һәм халык педагогикасы белән бергә үрелеп бара. Һәм без бүген бу әле балкып торган кояшка рәхмәтле булырга тиештер.